Сәлам дуслар, сезнең җибәргән бар хатларыгызны барлап, бүгенге тапшыруны чыгарабыз. Электрон почтабызда бары 2 хат. Безнең кайнар сәламебез Самара өлкәсе Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең кабатланмас 35 яшьлек матур юбилейлы туган көнен Урта Терешка авылында туып үскән Гөлия Шәүкәтовна Галимова каршылый. Аны әлеге юбилейлы туган көне белән тормыш иптәше Руслан Мурадович, кызлары Аделина һәм Альбина, әтисе Шәүкәт Мясумович, әнисе Гөлфия Исхаковна, апасы Лилия, улы Радик белән, кайнанасы Дания Азгатовна, Бигбаевлар, Хаметовлар һәм Биляловлар гаиләләре ихластан котлыйлар. Сөекле хатыным, сине күргәч мин аңладым, син ул минем бәхетем, күңелемнең түрендәге мәңгелек мәхәббәтем. Синең өчен мин туганмын җиргә, язмыш шулай алдан яраткан. Салкын көннәремне җылытырга син дә минем өчен бит туган. Язгы җилләр иркәлиләр сине, күңелеңнән чыксын сагышың. Шәшкәләргә җаным сине тиңлим, ак кышкаем минем, язмышкаем. Әнкәй, яратам мин синең көлүеңне, синең шат чагыңны яратам. Әйтерсеңлә син елмайган чакта алсуланып җәйге таң ата. Йылдызыбыз, сөеклебез безнең, син безнең өчен иң якын кеше. Син безнең терәк, син безнең теләк, бәхетебез өчен син генә кирәк. Кызыбыз, бүген синең туган көнең, ул көн гаиләбезгә шатлык өстәде. Ак биләүдә яткан вакытыңда бигрәк алсу иде йөзләрең. Бүген инде зифа буйлы, матур, гомереңнең асыл чаклары. Дәртле ташкын кебек ярсу, матур үтсен синең язларың. Җылы яз аенда дөньяга килдең син, җылы җанлы булып тугансың. Һәр вакытта күңелең яхшылыкта, ярдәмчел, шәфкатьле бала булгансың. Әйе, кызыбыз кичкенә чактан ук син бик пөхтә, тәртипле, тыңлаучан, җан җимешебез идең. Балалар бакчасында, аннары мәктәптә апаларың да сине гел үрнәккә куеп, тырышлыгың өчен яраталар иде. Хәер, безнең балабыз Аллага шөкер, укуда гына түгел, өйдә дә һәрбер эштә булышып, ярдәмчебез булып үсте. Гомумән укырга да, эшләргә дә бик яратты ул. Хәзер дә инде үз тормышын корган кызыбыз Гөлия безгә гел ярдәм итәргә ашкынып тора. Яшь булуына карамастан, ул зирәк акыллы. Күп очракта хәзер инде ул миңа киңәшләрен биреп тора. Кызыбыз Гөлия туган ягын, туган авылын бик ярата, сагына һәм әти-әни нигезенә ешрак кайтырга тырыша. Балаларны очар кош итеп, без очырдык иркен далага. Талдырмыйча алар канатын, сау кайтсыннар иде анага. Гел сагынып күккә карыйбыз, язлар белән кайтыр кышлар да. Алар белән сез дә кайтыгыз, сезнең белән рәхәт кышлар да. Кызыбыз, сине матур юбилеең белән котлап, һәр вакытта да шундый йомшак, күңелле, игътибарлы, олы йөрәкле булып калуыңны телибез. Сәламәт бул, балабыз, кайгы хәсрәт күрмә. Син елмайсаң тыныч безнең күңелебез, көләч йөзең мәңге сүрелмәсен. Бәхетле бул безнең сөеклебез. Гөлия, синдәй саф күңелле, игелекле йөрәкле кызлары булуы, әти-әниең туганнарың өчен зур бәхет икәнлеген аңладык без әлеге котлау хатыннан. Бала аныкларыңның бәхете өчен җаннарын бирергә әзер булган әти-әниең, туганнарыңның кадерле кешеләренә булган изге теләкләрен хәзерге җыр ашада дәвам итәләр. Бәхетле булыгыз. Тормышларда әле бер үзгәрер, яраларда бар бер төзәлер. Гомер туктап тормый алга чаба, еллар үз эзләрен салып бара. Алмаштырыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп
язмышларны алмаштырыр язлар, ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Сагышларны шатлык алыштырыр, ялгызларны вакыт кавыштырыр. Күзләр үтә инде дип уйлама, тик моңайма гына син моңайма. Алмаштыр язлар, ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Алмаштыр язлар, ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Өмет йолдызлары ватылмасын, бәхет савытлары ватылмасын. Якыннарга назлы сүзләр дәшеп, яшәү ямын тәмен белеп яшик. Алмаштырыр язлар, ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Алмаштырыр язлар, ак кышларны алып кайтыр җиргә, ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны.